мөмкиннәр шул очракта алар инде планета дип саналмаячак. Һәм алар тагын үзенең әйләнә торган орбита күчәр буламынчы. Орбита дип орбитаны чистартырга тиеш башка төрле элементлардан, мәсәлән, шул астероидлардан, димәк, алар планета өчен йөри торган орбита, ул анда башка планета, башка астероидлар, кометалар һәм башка объектлар булырга тиеш түгел. Менә шул планеталар дип атала, дөрес әйттегезме? 8 планета безнең Кояш системасында бар. Шулай кәрлә планеталар бар безнең Кояш системасында. Алар транснептун объектлар дип атала. Нептун планетасы артында булган планеталар. Мәсәлән, Плутон безгә билгеледер инде. Алар кәрлә планеталар дип атала. Тик менә яңа кирәк бу темага экзопланеталар. Алар нәрсә соң? Бер кешенең фикере бармы? Bir su bulgan mıydı? Nerede? Su bulgan planeta. Su bulgan planetalar. Tamam. İkinci varyantlar. Yaşarga. Yaşarga yaraklı planetalar. Tamam. Yaşarga kesince yaraksız planetalar. Tam varyantlar var mı? Yarı alırsa şu varyantlarda tutalım. Üçüsü de dürüst bulmadı. Kızganışka karşı. Экзопланеталар ул башка Кояш түгел, инде башка йолдыз тирәли әйләнә торган планеталар. Димәк, без менә күктә, гади кеше, аның кемнең, мәсәлән, идеаль зрение, алар төньяк күктә безнең 3000 йолдыз күрергә мөмкиннәр, һәм менә һәр йолдыз тирәли безнең бәлкем шундый экзопланета әйләнергә мөмкин. Demek, her bir şunu yıldız tирәли әйләнгән планета, аның массасына карамый, ул бер нәрсәсенә карамый, ул менә экзопланета дип аталачак. Һәм алар экзопланеталар безнең гомумән бик төрле булырга мөмкиннәр һәм төрле йолдызлар тирәли әйләнергә мөмкиннәр. Беренче тапкыр, мәсәлән, 85нче елларда 88нче елда фән эшлеклеләре дип әйтелгәндә, экзопланета ачтык дип әйттеләр. Тик аны тикшереп булмады ул вакытка, чөнки тикшерә торган аппаратлар булмады дип әйтә. Аннары 89нчы елның башка фән эшлеклеләре түгел бер йолдыз тирәли планетаның әйләнгәнен күрәләр. Төп-түгелне күрәләр, ул бик ерак булса да аны күреп була. Һәм соңрак тагында 92нче елның нейтрон йолдыз тирәли әйләнеп торган планетаны табалар. Димәк, безнең менә ул экзопланеталар, алар гади менә Кояш шикелле планеталар һәм дә Кояштан әзрәк массалы булган планеталар тирәсендә генә түгел, шундый экстравагант дип әйтим, экзопланеталар тирәсендә дә әйләнер. Нейтрон йолдызлар тирәли әйләнергә дә мөмкиннәр. Тамам нәрсә әйтим. Ничек табалар соң бу экзопланеталарны? Нинди вариантлар бар? Бер вариантын әйтеп киткән идем, төп-түгел күрәләр инде. Тагын, мәсәлән, кыенрак сорау. Йолдызның мине бар. Нәрсәсенә яктылыгы үзгәреше. Сөркенүенә. Бу дөрес вариант. Бу юлы. Черная дыра var bir de arasında yine ağlar mı? Менә ансы юк, ул төшәчәк. Анда Киркишский может. Мәсәлән, безнең кара тишек, кара тишек тирәли. Урын безнең пространствода һәм безнең монда йолдызлар әйләнсә, алар бик аның бөтен составы диярлек поглощается черной дырой. Планета булса монда нәрсә кылмашалый, аңа шулай шунда төшергә, поглотиться. Ну, опять же, у черной дыры планета анда bir звезда беләде.
Yıldız, ya yıldız mı Onun boyunca eğlengen bulsa bu bile de bu kanun falan da eğlenir. Yok, onun yaşa, bu ışık ateşmiş. Teşekkürler. Ona teşekkür ederim. Ha? Teşekkür ederim. Ну, пора ще чорне дерево. Шундый тугара гол. Анда анда не лясма. Просто пара. Ну как нейтрин, нейтрин звезды нейтронный. Сама просто тагын да зуррак. Ул тагын да зуррак булгач, аны әйтәләр, что ул менә бу пространство, ничек, пространство и время түгел, менә бу пространство космостың дип әйтмәйме, ул тишеп чыга. Шул шикелле, шуңа күрә монда тишек була. Ну, бөтен гравитационный как бы пространствоны тишә. Черный дыра катырак. Ну, нейтрон йолдызлар. Ну ладно, просто минем аңлавымча әгәр дә андыйларны күргәннәре юк, шуңа күрә Юк. Андый планеталарны күргәннәре юк. Ансы да күренмәскә мөмкин, чөнки ул яктыртмый бит инде башка йолдыз белән әйме, кара тишек ул яктыртмый. Шуңа күрә күренмәскә мөмкин дип әйтеп тә була. Но минем уйлавымча, андай бер мин андый доктор физматолог түгел, шуңа күрә әлегә әйтеп китәм шулай дип, андай планеталарны күргәннәре юк һәм мөмкин булмый дип уйлыйм. Интерстеллар фильмында планета бар. Алар бит кара тишек бит. Ага. Анда бер кояш та бар иде. Истә минем тик инде арада урнашкан истә түгелсе. Как раз на границе событий, почти событий. Ну ладно. Пойдем. Сәхет күргән кичәдем. Скәтешергә кирәк. Нинди методлар бар экзопланеталарны табу буенча? Шул йолдызның селкенүе дип әйтелгәндәйме? Йолдызның селкенүен без аны кадәр күрмибез, аны спектрын төшерергә мөмкинбез. Спектрограф белән шундый специаль аппаратлар бар һәм аның спектрын алгач, төрле линиялар булган мөмкин. Мәсәлән, бу берәр төрле йолдызның спектрын алдык. Һәм без беләбез, мәсәлән, анда натрий 2 безнең бер төрле спектральный анализ бар. Бер төрле длину волны имеет. Спектрлар турында бераз бәлки фикер санап кабер кешеләргә аңлатканда мәктәптә үтелә бу. Нәрсә әйтеп китәргә соңында? Спектральный анализ мен физика укытучылары әйтәләр, бу берәр матдәнең составын билгеләр өчен аның төсен ничек чагылдыруын аркылы билгели торган шундый процесс күзәтү. Ягъни безнең һәрбер әйбер төсләрне чагылдыра. Без на самом деле җир шарында бер әйберне төсе юк, фақат ул төснең чагылышы аркылы безнең күз аны кабул итә. Һәм һәрбер төс үзенә күрә бер элементның чагылышы кебек. Шуңа күрә элементларны билгеләр өчен аларның янганда алар төрле төстә булган. Һәрбер элемент үзенә бер төс ала янганда. Шуның аркылы әйберне яндап куялар һәм аның составын беләләр. Шулай төрле матдәләрне яндырып карарга дип әйтелгәндәйме, аларның нинди дулкында булганын беләләр. Һәм аннары менә йолдызның спектрын шулай алганда, мәсәлән, күрәләр шу линияны һәм беләләр менә монда шу длина волны. Нәрсә узынлыгы? Дулкынның узынлыгы, натрийның мәсәлән, монда бер төрле. Һәм башка элементларның шулай стандарт рәвештә урнашкан инде. Аны беләләр. Һәм мәсәлән, бер төрле йолдызны төшергәндә, анда экзопланета я бер комачауласа дип әйтелгәндәйме, безнең спектр төрле якка әүшәчәк. Монда безнең мәсәлән шәмәхә төс булсын. Фиолетовый, 3 аны киләсе һәм монда булсын мәсәлән кызыл төс.
алар үзгәрә димәк, я шәмәхә төскә, я кызыл төскә, һәм бу үзгәреш даими рәвештә булса, шундыйлар беләчәк инде, просто бит что монда безнең ниндидер комачаулый торган әйбер бар һәм бер вариант ул бу йолдыз тирәли шундый экзопланетаның булуы. Икенче момент, тагын ничек табалар шушы экзопланеталарны, аларның яктылыгын төшерәләр. Ул фотометрия дип атала. ПЗС матрица дигән әйбергә яктылыкны төшерәләр. Дип әйтим, менә күбегез куллана бит инде как раз фотоаппаратлар, әмма анда ПЗС матрица урнашкан. Тик ул фәндә кулланыла торган ПЗС матрицадан әзрәк аермалы. Һәм эшләве почти шул ук инде. Тик фәндә кулланыла торган ПЗС матрицадан информацияны компьютер укый ала, менә төп-төгәләйме, һәм анда нихәтлек яктылык төшкәнне белә ала. Мәсәлән, анда шундый ячейкалар бар, шул ПЗС матрицада. Һәм анда хәтлек ул тула ала. Һәм мәсәлән, безнең якты йолдыз ул кечкенә генә размерда була, һәм ул менә шул ике ячейкага төшсен, мәсәлән, әйме, һәм анда шундый күп яктылык төшкән була, янәшәдәге ячейкаларда инде әзрәк. Шунда без инде монда йолдыз төшкәнен беләбез. Ниндидер яктылык була һәм мәсәлән йолдыз. Күп йолдызларны фотометрия белән озак рәвештә төшерәләр һәм аларның менә вакыт белән яктылыкларның үзгәрүе ниндидер башка элемент шулай комачаулаганны аңлатырга мөмкин, әйме? Я башка төрле йолдыз, я башка төрле объект шул экзопланета булырга мөмкин. Шуның менә төп ике метод бар экзопланеталар табу буенча, һәм тагын берне әйтеп үткәндек, иң башта анысы инде төп-төгәл планетаның транзитын күрәбез. Димәк, монда мәсәлән шул йолдыз безнең һәм аның янында шундый кәрле кечкенә генә планетаның узуын күрә алабыз. Тик ул якын йолдызлардан инде. Менә бу өч метод төп метод дип атала, инде калганнары тагын бар. Алар менә шуларның вариациялары. Транзит турында әйтеп китмәкче идем тагын. Менә узган елны, быелны 9 май көнне прохождение Меркурия по диску Солнца булган, ишеткәнегез булгандыр. Ул шул ук транзит менә безнең Кояш мәсәлән монысы индәйме, һәм без җирдән күзәтүче карыйбыз, һәм безнең Кояш, аннары Меркурий һәм Җир шары, Җир Кояш размерында булды инде. Алар бер турыда булалар, һәм дә менә шул вакытта без берәр төрле планетаның транзитын күрә алабыз. Безнең өчен инде ул мәсәлән шул Меркурий һәм Венера транзиты мөмкин. Башка планеталарның транзиты була алмый. Җир шарында булганда инде. Башка планетага китеп карасак, анда башка алда урнашкан планеталарның транзитын да күреп булачак. Экзопланеталар турында нинди төрләре була? Бик күп төрле була алалар алар. Бик иштә торганнары алар, мәсәлән, Юпитер размерындагы экзопланеталар, я кайнар Юпитерлар дип атарга мөмкиннәр, алар Юпитердан олырак размердагы һәм йолдызга якынрак урнашкан планеталарны шулай атыйлар. Һәм суперҗир дип атыйм. Суперземля дигән планеталар тагын, алар нинди планеталар соң? Гомумән алар җиргә ошарга да мөмкиннәр, ошамаска да мөмкиннәр, һәм менә нигә әйтеп киткән инде, анда кислород булу мөһим, тик ул кислород яшәеш барлыкка килү өчен генә мөһим, әйме? Менә супер җирләр, шундый экзопланеталар да, анда гомумән кислород булмаска да мөмкин, әйме? Төрле метаннар, башка әйберләр булса да, аны барыбер суперҗир дип атаячаклар. Тик ул кайнар Юпитерлардан нәрсә белән аерыла? Алар
аларның массалары бердән алып 10-20-сына тең булырга мөмкин һәм аларның размерлары шулай Юпитерга хәтле дип әйтим инде. Шундый олы рәвештә тик Юпитердан кечерәк булырга тиешләр. Безнең Кояш системасына караганда, безнең планеталар бик үзенчәлекле урнашкан. Анда безнең башта кечкенә планеталар, бит? Меркурий, Венера, Җир, bunları инде гигант планеталар бар. Мәсәлән, Кояш әйме? Безнең шул Меркурий, Венера, Җир, аннары Марс һәм зур планеталар, гигант планеталар урнашкан. Ул Юпитер, Сатурн, Уран һәм Нептун. Нептунга ренҗитмәде. Тик башка системаларны караганда, йолдыз системалары әйме? Анда башка тенденция күренә. Анда гомумән планеталар безнең хәзер әйтеп китәм, нинди аралыкта урнашкан. Мәсәлән, Кояштан Җиргә кадәр бездә бер астрономическая единица. Бер астрономик берәмлек. Астрономик берәмлек. Ул 150 миллион километр. Һәм ерак планеталарга хәтле безнең 30 астрономик берәмлек. Менә карап үткән башка экзопланеталар, алар безнең күпкә якынрак урнашканнар. Алар бер астрономик берәмлектән дә якынрак арада урнашканнар. Менә бу чакрымда дип әйтим димме? Димәк, мәсәлән, безнең Юпитер газовый гигант, ул Кояш системасында иң зур планета һәм ул безнең ерак арада урнашкан. Башка йолдыз системаларында ул менә 0,1 астрономик берәмлектә якынлыгында да урнашырга мөмкин. Шундый системалар табалар һәм бу планеталар, гомумән газ планеталары ничек шушы арага барып җитәргә мөмкиннәр? Чынлыктан, әгәр карап китсәк, мәсәлән, йолдыз системаларының барлыкка килүен һәм йолдызның һәм башка планеталарның барлыкка килүен, анда безнең берәр төрле йолдызга якын арада газ планетасы барлыкка килергә мөмкин дигән теория юк. Димәк, безнең йолдыз барлыкка килгәндә, анда газ әйләнә башлый һәм уланнары сжимается, кысыла, һәм кайнарлана башлый дип әйтим инде, һәм үз формасын ала. Шул Кояш я башка төрле йолдыз була. Калган элементлардан безнең как раз таки планеталар барлыкка килә. Һәм күп очракта шулай була ки, безнең таш планеталар дип әйтик инде, булар кечкенә планеталар, алар якын арада кала, газ гигантлары алар еракка китәләр. Чөнки менә Кояшка барлыкка килгәндә безнең газ, который испускает звезда, он выметает эти газовые планеты дальше. Шуңа күрә безнең газ планеталар шулай ерак арада була. Кечкенә таш планеталар якын арада кала. Тик төрле теориялар бар һәм анда аңлатыла, менә безнең түгел, башка йолдыз системаларындагы газ планеталары, алар стабиль рәвештә шундый еракта урнашмыйлар һәм якыная баралар. Үзләренең йолдызлары янына төрле әйбергә бәйләнә инде бу һәм алар менә шундый якын арага урнашалар дип әйтим. Һәм анда стабиль рәвештә калалар. Astronomiya белгече КФУны бетерде.
2014 елны һәм КМТТУ кошында урнашкан инженер лицейында мөгаллим булып эшләйм. Физика һәм астрономия укытам. Тема экзопланеталар, җиһанда яшәргә яраклы тагын җир форма. Башта минем презентация юк, шуңа күрә сораулар белән дә сразу эшләп алабыз дип әйтим инде сөйләү дәверендә. Экзопланеталар гомумән ул нәрсә дип уйлыйсыз? Сездән башлыйк. Нәрсәләр ул? Гомумән, планета беләбез әйме? Безнең Кояш системасында булган шундый ничә планета бар? 8. Анысы X планетасы дип атала, тик аны таптылар дип әйттеләр, тик түгел әле безнең системага кертмәделәр дип әйтим инде. Шундый Кояшка охшаган йолдызлар тирәсендә генә түгел, башка төрле йолдызлар янында да урнашырга мөмкиннәр һәм төрле вариациялар, мәсәлән, шул нейтрон йолдызлар, беләсездер, гомумән, мәсәлән, күктә карагач ягыннан әйткә, анда безнең белән бер генә очып йөрүче йолдызлар күп түгел, киресенчә, икеле йолдызлар, өчле йолдызлар һәм тагын да күбрәк катлы йолдызлар булалар. Димәк, кратные звезды, двойные, тройные, четверные. Һәм алар ул йолдызлар, мәсәлән, төрле размерда булырга мөмкиннәр әйме, һәм алар бер-берсе тирәсендә әйләнмиләр, урта центр масса ноктасына масса үзәгендә тирәли әйләнәләр. Барицентр дип аталган әле тагын, һәм менә шул масса үзәге тирәсендә әйләнәләр. Һәм менә шушы экзопланеталар, алар төрле вариациялар, алар әйләнергә мөмкиннәр менә бер генә шушы йолдыз тирәсендә. Система 2 йолдызлы булырга мөмкин һәм башка төрлесе. Анда безнең планета менә шушы 2 йолдыз тирәсендә дә әйләнергә мөмкин. Тагын вариантлар ак кәрлә планеталар тирәсендә дә әйләнергә мөмкин. Гомумән, ак кәрлә планеталар белой карлики ул йолдызның эволюциясенең соңгы стадиясе. Шулай ук менә нейтрон йолдызлар һәм кара тишек һәм ак. Менә бу сорау дилемма килеп чыкты инде монда. Менә шушы экзопланеталар, алар ак кәрлә планеталар тирәсендә әйләнәләр, нейтрон йолдызлар тирәсендә әйләнәләр, минем әйтүем буенча кара тишекләр тирәсендә әйләнмиләр. Моны белешергә кирәк булыр, бәлкем әйләнәдер алайса. Әле менә шушы Юпитерга охшаган йолдыз планеталар турында әйтеп китмәкче идем. Алар менә якыная дип әйттем инде мин әйме, һәм якын арада алар бик каты җылыналар йолдыздан. Һәм аларның менә газы ул парга әйләнә дип әйтсәм, ул әзрәк испаряется. Парга әйләнә бит. Газ парга әйләнә. Газ булай да парга әйләнгән. Пар ул газ бит инде. Шуңа күрә ничектер испаряется. Газ испаряется. Газ парга әйләнә бит. Ярый. Менә шушы Юпитерга охшаган кайнар Юпитер планеталар, аларның шушы яшәп киткән якын арада, һәм аларның менә монда уртада ядро үзәге урнашкан, аннары газ. Һәм менә шушы газ ул парга әйләнә һәм якын тирәгә очып китә. Якын тирәгә очып китә һәм ахырда моның гомумән газы калмаска мөмкин һәм менә шундый үзәге генә калырга мөмкин менә шушы планетаның. Шулар Нептун, мәсәлән, безнең Юпитер, Сатурн ул безнең газ планеталары һәм аннан соң бара безнең
Уран белән Нептун планеталары. Алар безнең боз планеталар дип санала. Температура бик салкын һәм шуңа күрә аларның газлары бозга әйләнгән. Һәм әгәр дә шундый момент булырга мөмкин, ул Нептун планеталары, Нептунга охшаган планеталар, бозлы планеталар шулай йолдызга якын арада урнашырга мөмкиннәр. Тик аларның бозлары аннары эри башлый һәм шушы бозлы планета безнең гомумән океан планетасына әверелергә мөмкин. Демәк, анда шулай үзәге урнашкан, әмма һәм монда 10-100 километрлык океан булырга мөмкин. Һәм бернинди утраулар, ярым утраулар, башка материклар юк. Шундый вариантлар, экзопланеталар. Тагын экзопланеталар тирәсендә шулай экзоайлар булырга мөмкин. Демәк, шушы планеталар тирәсендә безнең спутниклар, иярченнәр әйләнеп йөрергә мөмкиннәр. Кояш я башка төрле йолдыз безнең эволюционер иткәннән соң ул шартлый безнең, мәсәлән, кояш түгел, зурак массалы йолдызны алып, ул шартлый супер яңа йолдызга әверелә, супернова. Һәм аның тирәле объектлар алар очып китергә мөмкин шул вакытта. Һәм дә менә шушы планеталар, экзопланеталар, алар шулай очып китергә мөмкиннәр. Һәм гомумән шушы йолдыз тирәсендә түгел инде, җиһанда йөзеп йөрергә мөмкиннәр дип әйтәм. Шулай темага әйләнеп кайтабыз, җиһанда яшәргә яраклы тагын җир бармы? Җиһан ул безнең галактика, дөрес тәрҗемә итсәм. Галәм. Галактика. Җиһан. Галәм. Минем тәрҗемәдә җиһан ул галактика булды. Шуңа күрә минем җиһан дип язылган да галәм түгел. Шулай җиһанда яшәргә яраклы тагын җир бармы? Бу авыр сорау, чөнки менә шушы экзопланеталарны хәзер табырга өйрәнделәр, тик аның составларын белү кыенрак процесс. Менә как раз спектроскопия буенча белеп була инде, тик якын тирәдәге шундый планеталар дип әйтелгән инде. Ерактагы планеталарны экзопланеталарның составын белү кыенрак процесс. Һәм дә шуңа күрә галәмдә, җиһанда яшәргә яраклы тагын җир бармы? Ул безнең риторический сорау әлеге вакытта, чөнки фән ерак китмәгән бу юнәлештә. Менә экзопланеталар, әйтеп киттем ич, аларны гомумән 88нче елларда таба гына башладылар. Һәм ул әле яңа астрономиядә яңа өлкә. Һәм ул юнәлешнең хәзер үсүе бара, һәм дә менә киләчәктә инде төгәл рәвештә безнең җиһанда һәм гомумән галәмдә тагын яшәргә яраклы җир бармы икәнен беләчәкбез. Рәхмәт.